Быйыл бу 3-нче тапкыр үткәрелә. Рус телендә бигин язалар, 11 родитель килделәр. Анлаттык, күрсәттек. Хәзер язалар алар рус телендә ЕГЭ. Нәк бердәм дәүләт имтиханнарын биргәндә кебек, металл детектордан үтәсе, өстәлдә ручка, паспорт. Үземне кызым урынына куясым килә. Розалия Вилданованың кызы Илсөя быел 11-нче сыйныфны тәмамлый. Бердәм дәүләт имтиханнарына бик тырышып әзерләнәбез ди Розалия. Үзе бу сынауда беренче тапкыр катнаша, дулкынлануын яшерми. Мин бик дулкынланам, әзерләнәбез. Үзе дә әзерләнә. Мәктәптә дә бик күп көч бирәләр, куялар. Биремнәр мәктәп программасы буенча 7-се грамматика буенча, 8-нчесе инша язарга. Моны үтәргә әти-әниләргә 1 сәгать вакыт бирелә. Карасыннар, күрсеннәр родительләр, ничек үткәрелә ЕГЭ аларның балалары өчен. Ничек ул технология печати, ким в аудитории, пропускная система, ничек эшли, балалар өчен нинди психологический атмосфера пунктта, шуның өчен үзләре карап балаларга әйтсеннәр иде, борчылмасыннар иде балалар өчен дип күрсәтмәкче булдык. Быел Нурат районы буенча бердәм дәүләт имтиханнарын 262 укучы тапшырачак.